90 яшь ул әти бик күп түгел. Тырыш әйдә, 100-гә җитәргә. Язсын 100-гә җитеп шатлык белән бергә матур гомер итәргә. 90 яшына каршы алу һәркемгә тәтемей. Бу яктан Гомәрҗан бабай бик бәхетле. Сабабаш авылында туып, гомер буе шунда яшәсә дә, туган көнен байлар сабасындагы кызы Әклимә, кияве Уасыл гаиләсендә уздыра. Итекче семьясында туып үскәннәр, әти яшьтән итек басып, җон тотып, буе җитмәсә урындыкка басып шайтып җон тоттым дип сөйләде. Ул уста итекче иде. Әле ул пенсияга чыкканча безне гел итекләр басып сөендереп торды. Соң без аны үзебезгә кайттык монда Сабага. Безнең Әклимәнең медсестраның сәләтләре, образованиелары булган сәбәпле бабайның операцияннан соң шофларын обработать итеп, массажлар ясап, хайран гына. Оякка бастырдык без аны, хәзер менә ходуль белән йөри инде ул. Моңар хәлек Сабабашта торды инде. Шәшәк бәйләмнәре, затлы бүләкләр, ихлас теләкләр, барысы да юбилейр өчен. Җитәкчеләрнең тәбрикләү сүзен Гомәрҗан бабай теләп кабул итте. Армия хезмәтеннән соң Саба электр станциясында, сөт комбинатында эшли, колхозда да хезмәт куя. 1965 елдан лаеклы ялга чыкканчы Саба урман хуҗалыгында шофер була. Васыл Гыйззатуллин белән аралашканда юбилейрның хатирәләре кабат яңарды. Ул чорларны әйтсәң инде хәзерге шикелле юллар юк. Аякта бутый. Яз көз инде ул үзе бер әҗәлие. Гомәрҗан абыйның машинасының һәр вакытта да төзек. Батмый торганы эшләп бит, батса да инде ул Сабашта халык бик тырышы, бау белән өстерәп менгерәләр, өстерәп кайталар инде. Менә шул еллардан бирле беләм инде мин аны. Мотор итеп эшләде. Биш бала, 12 онық, 2 онықшығы барсы да янәшәдә. Тик 60 ел бергә гомер кичергән тормыш иптәше Факиха апагына бакыйлыкка күчкән. Әтинең бу яшькә җитүендә әнинең яхшы тәрбиясе, хөрмәте, мәхәббәте дә сәбәпче ди балалары. Яра тормышымдан карагат барды. Балаларым исән саулар, бер ябагатым гына вафат булып, мине кылдырып китте. Шул. Эшләгән вакытта мактала, грамоталарга ия була юбилейр. Авылдашлары, туганнары да аны тыныч холыклы, сабыр, төпле фикерле булган өчен хөрмәт итә. Сау сәламәт булсыннар, исән сау эшләсеннәр, исән сау йөрсеннәр. Балаларын исән сау үстереп, балаларының игелеген күреп, балалары белән бергә балалары тәрбиясендә яшәргә насыйп булсын. Һәр баласы өчен борчылып, алар турында уйлап яши. Исәбе аяклары савыгып беткәч, туган авылы Сабабашка кайту.